Һаумыгыз, эфирда яңлыктар, студияла Лилия Әділбаева. Башкортстан Республикаһы башлыгы Ради Хабиров коронавируска бәйле югары әзерлек режимындагы үзгәрештәр турында игълан итте. Азна башыннан социаль учреждениеларда изоляция режимын бөтөрә башланулар, хезмәткәрләр 14 көнлек сменаннан гадәти эш режимына күсте. Без эпидемиологик хәлде баһаланык, кәңәшләштек. Социаль учреждение хезмәткәрләрен ошондай режимда эшләүдән арыуынан да сыгып хәл иттек тине башлык. 65 яшьтән өлкәндәр һәм хроник сирлеләр өчен изоляция тәртибе һаклана. Шулай ук республика һәм бөтәрәсә ярыштарын узгарырга рөхсәт ителә. Ярыш барышын асык һавала тамашачларның 50%, ябык бинала иһә 30% карай ала. Башкортстанда ковидка каршы яңа проект индерелә. Спектакльгә, концертка, я кинога барыр өчен ковидка каршы паспорт кирәк булуы ихтимал. Яңа документ коронавируска антиесеме яки прививка булган кешеләргә бирелә. Паспорт күләмле сараларга, ямагат урындарына һис бер кыенлыксыз йөрү хукугын бирә. Кайһы бер партнер магазиндар үзләренең ташламаларын да вәгъдә итә. Ханлы QR код рәвешендәге документты алу өчен дәүләт хезмәтләре порталында шәхси кабинетта теркәлергә кирәк. Тимәк, бердән-бер юл я антиесемең булуы, я вакцина. Һуңгыһының максаты коллектив иммунитетка ирешеп, эпидемияны еңү. Гүлдар Кадаева, Радмир Исангулов, яңлыктар өчен. Социаль селтәрләрдә башкорт милли киеменең бәҫен күтәрүсе, башкорттарның нескә зауыклы һәм алдынгы карашлы милләт икәнен күрһәтүсе флешмоб бара. Милли йәмәгатьчелек адаккы көндәрдә булган бәхәсле вакыйгаларга ошо рәвешле тапкыр һәм төпле җавап кайтара. Хәзер республика яңлыктары хакында кыскасы. 2021 елда ковид юктыргандар менән эшләгән табиптар вакытыннан алда пенсияга сыгуды юлларга мөмкин. Федерация Советының социаль сәясәт комитеты рәисе урынбасары Татьяна Кусайко милли яңлыктар хезмәтенә ошо хакта һөйләнә. Уның сүзләренчә, әлеге вакытта сирлеләр менән 1 ай эшләү 3 айга һанала. Шуңа күрә пенсияга сыгу мөмкинлеге яңынан исәпләнә. Шулай ук авыр һәм хәвефле эш урынында эшләгән рәсәйләргә вакытыннан алда хаклы ялга сыгу хукугы бирелә. Худ металлургия, машиналар эшләү, химия производстволары эшчеләре турында бара. Башкортстандың гадәттән тыш хәлдәр министрлыгы республика халкын һава торышының бозылуы турында искәртә. Граждандардың кесә телефонына 19 гыйнварда республикала урыны менән буран сыгуы елдің тизлеге секундында 18 метрга тиклем көсәю турында СМС хәбәрдәр килде. Рәсәйнең Башкортстан республикаһы буенча гадәттән тыш хәлдәр министрлыгы шәхси автотранспортта йөргәндә хәвефсезлек кагыйдәләрен үтәргә, рульдә уяу булырга, алыс юлга сыкканда йылы киемдәр, ягулык алырга кәңәш бирә. Тизлек режимын автомобильдәр арасында дистанцияны хаклау һәм узып китү кагыйдәләрен үтәү мотлак. Ошының менән яңлыктар сыгарылышы тамам. Студияла Лилия Әділбаева булды. Исән һау булыгыз.